Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче дусларыбыз. Илеш телевидениесендә яна изге теләкләрегезне яңгыратып куандыручы чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Бүгенге беренче музыкаль бүләгебез Раушания Рәфкать кызы Галләмовага яңгырый. Табигатьнең гаҗәеп матур мизгеле. Алмалар аланганда, бакчада җимешләр өлгергәндә, байлыкка, муллыкка тулган 1964 елның 5 сентябрь иртәсендә безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган иң газиз кешебез, кадерле тормыш иптәшем, сөекле әниебез, ягымлы картыебыз Раушания Рәфкать кызы Галләмова дөньяга килгән. Ул Илеш районы Кыпчак авылында Хәлимә һәм Рәфкать Минекаевларның тату гаиләсендә икенче балалары булып аваз сала. Бүген без кадерле кешебезне истәлекле гомер бәйрәме 55 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Корычтай ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш телибез. Гүзәл яшьлегендә үзенә тиң яр итеп, югары Яркәй авылы егете, әтиебез Азат Фәнис улы белән матур гаилә корып җибәрәләр. 2 балага гомер бүләк итәләр. Безгә бөтен булган сөюләрен, җан җылысын, наз һәм игътибарларын тигез өләшеп тәрбияләп үстерделәр. Олы тормыш юлына чыгарга ярдәм иттеләр. Туган йортыбызга әти, әни, карт әти, карт әни дип сезне сагынып, ашыгып кайтабыз. Әни безне тәмле ашларын, бәлешләрен пешереп, мунчаларын ягып көтеп ала. Исән сау йөрегез дип озатып кала. Әни, синең гомерең гел хезмәттә үтте. Кайда гына эшләсәң дә, эшеңне яратып, тырышып, төгәл итеп башкардың. Гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып яшә. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен һәм барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Азат, улы Айнур, кызы Айгөл, килене Айгөл, оныгы Артем. Хөрмәтле юбилярыбыз, зәңгәр күк йөзе, кояшлы, якты көннәр, якын кешеләрегезнең сезгә карата җылы мөнәсәбәте, кадер хөрмәте, сәламәтлек киләчәктә дә сезгә юлдаш булсын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Матур гомер бәйрәмегез котлы булсын, хөрмәтле Раушания Рәфкать кызы. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, корганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Мин дигән хәлләрдә дә, мин авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык, гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин
бәхетле тормышымда ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа ауыр мәлләрдә дә таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Янда харчак булы сине тиңем, терәк булсын сиңа иңем, дөнья шатлыкка тулысын. Бар булып канатларыбыз, бу бәхетле чакларыбыз, гомерлек була күрсен. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа ауыр мәлләрдә дә таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Минем шундый кешем бар. Раушания Рәфкать кызы. Экраннар алдыннан ерак китәргә ашыкмагыз әле. Чөнки икенче котлау хаты да тик сезнең өчен язылган. Бер маланып аккан ямьле сөн елгасы буенда урнашкан Кыпчак авылында якты дөньяга килеп, бүгенге көндә югары Ярки авылында матур гомер кичерүче кадерле апабыз, кызым Раушания Рәфкать кызы Галләмова нәкъ бүген 5 сентябрь көне үзенең якты гомер бәйрәмен 55 яшьлек юбилеен каршылый. Без барлык туганнары аны шушы һәрбер кешенең гомерендә бер була торган бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең кырыштайын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен, дөньяның барлык шатлыгын, аклыгын, изге уй-хыялларыңның тормышка ашуын телибез. Алдагы тормышта җизнәбез, кияүбез Азат Фәнис улы белән пар канатлы булып, бер-берегезгә куаныч терәк булып, балаларыгызның куанычын күреп, туганнар, дусларыңның җан җылысын тоеп, озын-озак яшәргә язсын. Безнең апабыз кебек туган җанлы, игътибарлы, ярдәмчел, кешелекле кешеләр бик сирәк очрый. Алар җизнәбез белән авылдашларын сакландырып дөнья көтәләр. Йорт җирләре матур, тормышлары түгәрәк, кунакчыл капкалары һәр вакыт ачык. Килгән саен якты йөз, өстәл тулы сый-хөрмәт белән каршы алып озатып калалар. Төпле, акыллы киңәшләрен бирәләр. Ике балага гомер биреп, икесен дә яхшы итеп тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Хәзерге вакытта уллары Айнур гаиләле. Тормыш иптәше Айгөл белән Пермь шәһәрендә яшиләр, эшлиләр. Артем исемле ул үстерәләр. Кызлары Айгөл Уфа шәһәренең югары уку йортының 4нче курс талибы. Балалары үзләренә охшап бик тырышлар, акыллылар, максатчаннар. Сөекле апабызга, кызыма истәлекле гомер бәйрәме белән котлап, алдагы гомер юлларың якты, күркәм булсын дибез. Киләсе туган көннәреңне дә матур, истә калырлык итеп каршы алырга язсын. Һәм тагын да теләкләребезне шигырь юлларына салып юллыйбыз.
Рәхмәт, апа, изгелегең өчен. Гел яхшылык синнән күрәбез. Шуңа сине бүген мактауларга, котлауларга ихлас күмәбез. Кешелекле бит син, олы җанлы, ярдәмчел син дуска, туганга. Синең кебек кеше бармы тагын? Без бәхетле, тик син булганга. Син бит, апа, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, апа, мәңге яшь бул, иң кадерле, газиз кешебез. Иң изге теләкләр белән әнисе Хәлимә, Нефтекама шәһәрендә яшәүче абыйсы Илшат, килене Гөлнара һәм аларның кызлары Гөлназ, Янавыл районы Корман авылында яшәүче апасы Зәмзәмия, җизнәсе Зифил, кызлары Зилә, Кыпчак авылында яшәүче энекәше Рәзиф, килене Фәния һәм аларның балалары Нәфисә, Фәнис, Марат, Салават. Хөрмәтле юбилярыбыз, киләчәктә менә шулай бар кешеләрне шаккатырып, шатландырып, туганнарыгыз белән бергәләп, матур дус яшәргә язсын. Ныклы сәламәтлек, бетмәс шатлык куанычлар теләп, кадерле кешеләрегезнең музыкаль күчтәнәшен сезгә тапшырабыз. Хөрмәтле Раушания Рәфкать кызы. Зифа Банагаева, апам! Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның, җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә.